Ошақлар шығарылышы өз ішін башлап жіберді. Студияда Алина Валиева, исәнмісіз? Чолыда тоғын 10 кішіде коронавирус ашықланды. Әлек ауру шығанағы бұлған ұйышмаларда қобат COVID-19 юқтыру ұшырақлары тіркелген. 3 ештен 7 ешкеше балалары бұлғаны хойлелерге оқшылата ердем алыр үшін қойын бірі етерге сұрауға жауапны хабаршыбы сізледі. Фотерларны подъездларны су басқаны гыз бистесіндегі 3А40 йұртына келген зияны кім қоплар? Татарстанда COVID-19 диагнозы 54 кішіде росланды. Шолда 9 июнде ауырының 10 яңа ұшырағы тіркелді. Пандемия уақытында 576 шәрдешібіз коронавирус юқтырғаны 9 июнге республикада COVID-19 білен зарарлану ұшырақларының ғұмыми саны 3665-ні тәшкел етті. 3563 татарстанылар сәлеметленді. Шуларның 20-сі тәулік ішінде. 12 кіші хастаханәге салынған, тағын 42-сі жеңіл еке симптомсыз формада давалана. Теманы дәуам етіп, шолы санағат предприятияларында коронавирус юқтыруының яңа шығанақлары тіркелген. Мұнан тыш қобат ашықланғанары да бар. Бұл хақтар Спотребнадзорның жерлі бөлігі башлығы Елгизер Бариев хабар етті. Ол COVID-19 ашықланған ұйышмаларыны атады. Коронавирус юқтыру ұшырақлары қобатланған КамАЗ 5-ші шәһәр хастаханасы стационары ашығыш медицина ярдәмі һәм 2-ші шәһәр хастаханаларын атады. Шулайғы шығанақлар Акульчи фабрикасында спид үзәкті һәм темпода да булган. Зарегистрировано очаги в промышленных предприятиях, есть, к сожалению, и повторных промышленных предприятиях, государственных учреждениях, лечебно-профилактических учреждениях. По всем по ним выданы наши соответствующие постановления и предписания об установлении соответствующих режимов ограничительных и проведения дополнительных мероприятий. Балаға төлеу алу үшін нешік ғариза берерге 1 июннен 3 яштан 7 яшқа қадарғы балаларының әтейінлері ай сайын 4686 сум 50 тиын көлемінде финанс ярдәм алырға мүмкін. Ғаризаны қоя берерге һәм оны нешік дұрыс етіп рәсмилештірерге. Алдағы сюжетта. 3 яштан 7 яшқа қадыр балалар үшін төлеуіні 3 усул білен рәсмиләштіріге була. Дәулет қызметлері порталы оша ғариза береге шулай көп функциялы үзәкке яки прописка урыны бойынша мәдди ярдәм үзәгіне мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Пособиені төлеу турындагы карарны 23 көннән дә артмыйча карарга тиешләр. Бу вакыт эчендә белгечләр ата-аналар белән элемтәгә кирип барлык мәгълүматны тикшерә ала. Те граждане, которые обратились в многофункциональный центр, уже обращаться и подавать заявление через портал госуслуг и в отделении материальной помощи не нужно. То есть подача одного заявления уже ведет к тому, что ему будет вынесено решение либо о назначении, либо о отказе в назначении данной выплаты. Ғаризаны бір генә ата-ана бирә ала, финанс ярдәме гаиләдә һәр балага исәпләнгән. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңғырдан қашырға урын юқ. Қазан проспектінде орнашқан Экспро трамвай тоқталышында павильоннар юлының 2 яғында да юқ. Транспорты көткенде шәһәрдәшләргә уңайсызлыклар кичерергә туры килә. Хәтта эскәмияләр дә юқ дишалылар. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Экспро тукталышында һәр вакыт халык күп. Янәшәдә генә гипермаркет, кафе, машина кую урыны һәм берничә автоузәк урнашкан. Тик шәһәрдәшләргә яңгырлы, карлы яки җилле көнне кашырга урын юк. Трамвай йөреше графигы да күптән үзгәреш таләп итә. Естественно, остановка всегда нужна под дождем да под холодом и все. Я постоянно здесь работаю. Постоянно отсюда уезжаю. И здесь остановка по вызову. Чолалар шүп сауытлар да кирәк ди. Самое главное, остановка не кирәк инде. Самое главное. Яңгырлар жаусалар инде менә булай. Ну и трамвайлар чтоб нормально ходили. Шәһәрнең транспорт һәм элемтә бүлегендә безгә бу проблема турында беләбез дип хәбәр иттеләр. Бүлек хезмәткәрләре аңлатканча, хәзерге вакытта Чоллыда 400дән артык тукталыш павильоннары бар. Аларның бер өлеше ремонт таләп итә, кайсыларын тулысынча алыштырырга павильоннар белән җиһазландырылмаган тукталыш пунктлары да бар. Экспро тукталыш пунктына килгәндә финанс чыганагы булгач, бердә павильон куярга вәгъдә иттеләр. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Біздің телекомпанияның қайнар элемтәсіне 3А40 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Якшәмбе көне кичке сәгате 7 тирәсендә аларның фатирларын су баса башлаган. Күп катлы йорт бүгенге көнгә кадәр электрсыз һәм махсус хезмәтләр ярдәменә башка кала. Теманы хәбәрчебез дәвам итә.
3А40 йортын жидди су басқан, бигерәк тә югары котларга зыян келген, әмма түбәннәрендә су шитләтеп узмаган. Су бүтән җирдә, фатирларда, подъездларда, яктырткычларның плафоннарында. Бу күңелсез нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Түшәмнәр һәм абойлар яраксыз. Су ага бүтән җирдән. Монда чыккач тубыктан су безгә тимәде. Өстәгеләрнең бик начар хәлдә инде. Җылар дәрәҗәдә күршеләр сөйләделәр. Торакчылар чакыруга вакытында җавап бирмәде, 1 сәгатьтән соң гына килеп җиттеләр ди зыян күрүчеләр. Бүтән кешене чыгардылар, ут сүнде, утны сүндерделәр, МЧС чакырдылар, полиция да килде, урамда сабантуй булды инде безнең. Йортта яшәүчеләр яңгыр суы ага торган юл шу белән тулган дип фаразлыйлар. Шуңа күрә аларга китерелгән зыян өчен идарәче компания җавап бирергә тиеш. Тик торакчылар риза түгел, алар барлык коммуникацияләрнең тиешле хәлдә булуын раслый һәм су басу сәбәпләренең үз версиясын атый. На данный момент мы считаем совокупность осадков в виде сильного косого дождя и особенностей проекта конкретно данного жилого дома. Все обследованные коммуникации исправно и функционируют. Представители зональной жилищной инспекции и МЧС провели соответствующее обследование. Жилкомсервис компаниясында инженер-техник хезмәт җентекле анализ ясый. Аның нәтиҗәләре буенча алдагы гамәлләр турында карар кабул ителәчәк дип белдерделәр. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Безнең ишек алды республика программасын тормышка ашыру тулы куәтенә бара. Шулда 100дән артык ишек алды төзекләндерелә. Хәзер нигездә юл эшләре бара. Каядыр асфальт катламын яңарталар, каядыр тротуарлар салалар, каядыр әйләнеш юлларын төзиләр. 7нче комплекста да төзелеш эшләре дәвам итә. Әмма канәгатьсезлек белдерүчеләр дә бар. Хәбәрчебез урынга чыкты. Безнең телекомпаниянең кайнар элемтәсенә 7дә 16 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Биредә күптән көтелгән ремонт беренче тапкыр үткәрелә. Җәүлеләр һәм машина юллары күптән яраксызланган иде диләр. Ләкин ремонт барышында халыкка хәрәкәт итү өчен уңайлы шартлар каралмаган. Аякларны пычратмыйча подъезддан чыгу мөмкин түгел ди шәһәрдәшләребез. Ничего не поняли, мы только с огорода приехали, еще не знаем, как сейчас домой вот пройти. Ну хотя бы вот проложили бы какие-нибудь эти дорожки, хотя бы доски, что ли, как вот. Сейчас как будем прыгать, я даже не знаю. Төзелеш эшләре машина йөртүчеләргә дә уңайсызлыклар тудыра. Ишек алларында бурылып чыгып булмый, кайчаганда бөкләрдә озак торырга туры килә диялар. Әмма күпчелек фикеренчә, юл эшләре кыенлыкларсыз булмый. Шуңа да вакытлыча туган уңайсызлыкларны аңлыйлар. Безнең ишек алды проекты кысаларында 7нче комплекста парковка урыннарын булдыру һәм машиналар өчен юлны киңәйтү планлаштырылган. Будет полностью меняться асфальт, сняли старый асфальт. Сейчас будут следом за установщиками бордюров, бетончиками идти, асфальтоукладчики будут прокладывать, ложить новый асфальт. Моннан тыш биредә заманча балалар мәйданчыклары урнаштырылачак, зур габаритлы шупшар үй урыннары барлыкка киләчәк. Эшләр апрель урталарында башланды, аларны сентябрь ахырына тәмамларга планлаштыралар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Агачлар тере табигать һәйкәлләре бөтен Россия программасы буенча ел сайын үткәрелә торган Россия ел агачы конкурсы старт алды. Чарада Татарстан вәкилләре дә катнашачак. Татарстан Республикасының Дәүләт Советы матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, быел конкурс 10нчы тапкыр үткәрелә. Кагыйдә буларак катнашуга тәкъдим ителгән агач картайган булырга тиеш. Аның исеме белән тарихи вакыйгалар, риваятлар һәм легендалар бәйле булырга мөмкин. Беренче этапта Россиянең картайган агачларының милли реестрына кертелергә тиешле үсемлекләр сайлап алыначак. Икенче этапта агач тере табигать һәйкәле статусын алачак экземплярлары билгеләнәчәк. Аннары сәламәт урман агач экспертизалары үзәге белгечләре тарихи агачларның төгәл яшен билгеләячәк. Бу сезгә ичкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ищите альтернативу банковскому вкладу? Инвесторы компании «Талан» получают до 14% годовых. Хотите также? Звоните 919 919. Предложение действительно до 15 июня. В питомнике «Березка» широчайший ассортимент плодово-ягодных и декоративных растений. Успей выбрать лучшее. Приезжай в питомник «Березка». Теперь и возле ленты 310033.